Зейнің балалар музыка мәктәбенә йөрүчеләргә дәресне бу көнне башкала укытучылары үткәрде. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерватория доценты Антон Попов баян классына йөрүче Богдан Миронов белән аерым шөгыльләнде. Сделаем такими же ровненькими, как и все. Пам-пам-пам. Теперь смотри, там написано стаккато. Вот это усилие, ты очень активно. Если мы говорим стаккато, что это отрывисто, вот хочется отрывисто. Там пам-пам, легкость какой-то. Мастер-класста укытучы инструмент төзелеше, тавыш һәм тембр, тавыш чыгару, уенның төп алымнары турында сөйләде. Богдан ноталарны уйнау техникасын бик яхшы үзләштергән. Аның 4 рәтле баянда уйнавын консерватория укытучысы бик югары бәяләде. Дәресләрдән соң халыкара конкурслар лауреаты Казан дәүләт консерваториясе укытучылары һәм студентлары ансамбле зәй тамашачысына үзләренең матур концертын бүләк иттеләр.